bir командный площадкаларды уйнай башлайбыз. Хезмәт төбе хәрәкәт. Шулай ук хәрәкәттә бәрәкәт тә диләр. Хәрәкәтле тормыш башласа авыл халкына, баксасыга һәм спорт менән дуст кешеләргә хастыр. Ислам күзлегеннән спорт менән шөгыльләнү хуплана. Көсле мусулман Аллаһ Тәгаләгә хәлһез мусулмандан якынрак дигән хәдисте күбе белә. Спорттың кайһы бер төрләре менән мавыгу сөннәттә. Ниндәйдер килем алуды түгел, ял итеп һаулыкты ныгыту, күңел асу өчен теннис, гольф, волейбол, баскетбол, бадминтон, гандбол кебек топ уеннары шәригать буенча рөхсәт ителә. Данлыклы тренер Кыйгы районы Иске Мөхәммәд авылы мәктәбенең физик тәрбия укытучысы Аскарьян Калимуллин да спорт тәү сиратта сәламәтлек, сынығу, көс-куәт өчен кәрәк ди. Һәм уның волейболчылары республикала иң шәптәр исәбендә. 3 тапкыр Башкортстан бихисап төбәк-ара чемпионатында еңүче Тахыл егет һәм кызлар тәрбияләнә бу мәктәптә. Был уен төренә Мөхәммәдтәр күптәнән. Аскарьян агайдың Сәрлеләге физкультура техникумын тамамлап эш башлаган көненән гашык. Максат егеттер сынығы үтендер деймінде. Спортты яратындар, бәләкәйдән шөгыльләнендер. Спорт битінде ул насар құлықтардан айыра. Яхшы құлықтарды өйрәтә деймінде. Әйтәләр битінде. Век учись, век живи дигән һәм. Учиться дип әйткән шундай бер ней бар. Тагын бар инде. Ул бер вакытта өйрәнү тренер булдым, ниндәй дә дәрәҗәгә җиттем дигән тукталып калырга ярамай. Мәктәптән сыгып киткәс, егетләр уку йорттарына кирип торалар. Миңа егетләр кайтып миңа әйтә торгандар, башкирияла белеп торалар инде. Кайдан килде? Мөхәммәдтән килде. Значит, булар волейболистлар дип шул иттә калган инде егетләр. Егетләр югалып калмайдар. Менә земляшты оланда уже 3-нче елма безнең нәйдәр егетләр Уфала беренче урында алып йөриләр. Яшь кешене спортка лыктыру зур сәнгать. Әмма һәр нәмәлә сама кәрәк дип һанай тренер. Ни тиклем нык охшамаһын, уку, гыйбадәт турында ла онытырга ярамай. Алтын урталыкты хаклай белә тәҗрибәле укытучы. Уның методикасы буенча онытканда бер уйнап түгел, был шөгыльдән даими файда алу мөмкинлеге булуы мөһим. Шуның өчендер дә укучылары бер туктаһыз кышкыһын тышта, яйгән әй буенда кум өстендә волейбол уйнап сынығып үтә. Әгәр уйнамаһаң уже хәбәр. Уйнаһа килеп тип тора. Ну, мне вообще һәйбәт бис. Охшай, якытмай. Кәс бернди профессиональ игрок булам. Мине әти ярыштар үткәрә гаилә менән. Шунда 2-нче, 3-нче урындар алабыз, 1-нче тоже алабыз. Моны гына тукталып калмайбыз без. 1907 елда пляж волейболы башланды. Бу, конечно, яңа вид дип әйтмәйм инде безнең кирәге инде ул. Без генә пока Башкирияла авылдар арасында дип әйтәм, авыл райондар арасында бездә генә нык үтешкән. Хәзер бездән пример алып, күрше менә районнарда Салават районы, Мәскәү районы, Дуан районы тоже популярлаша башкан пляжный волейбол унда. Кумда уйнайлар бит инде. Без бер площадканы башлагайнык инде, хәзер безнең 6 профессиональ площадкабыз бар. Аллага шөкер, безнең менә Челябинск облыстан киләр, Свердловскидан киләр инде. Если уйлап караганда, без 2 көн үткәрәбез. Где-то 15 номинация инде. Йөзәрдәгән команда килә. Менә шуңа әйтәм инде, шундай возможность менән сакыра килгән бөтен Башкирия спортсмендарын инде кайдалыр Турцияга күнегә киткәнсе, или Крымга баргансы, килегез безгә әй буена, бездә күңелде, ял итеп, кымыз эсеп, плов ашап, волейбол карап. Спорт ярыштарын оештыруга ла күп көз сала Аскарьян агай. Әй буенда пляж волейболы буенча күпме тапкыр чемпионат узгарганын үзе лә исләмәйдер. Эш ханда түгел, бөтә хикмәт, бердәмлек, кардәшлек хисләрен ныгытуда. Татулык хөкем иткән ердә җәмәгать тә, туганлык хисе лә көчле. Айрат кустым менән ямаларды калдырмай шул мәскәүгә йөргә тырышабыз. Кай вакыт мәскәү һәр вакыт асык, кай вакыт күңел авырып булып китә, киләм дә монда намаз укып саам. Вакыттан нерен карамай, төндә буламы, иртәнме, көндезме
Көңілге рахат болып кетейін. Намаз оқып сыққан мәске кіріп. Менә шулай итеп, динде ташлай келмей, мына яшьтәрде лә шуңа метрге бастырган пландар. Уларды бастыру өчен беренче юлдар бар, конечно. Менә хәзер бит быел менә Алла бирхат дип әйтәм инде, ягъни 4нче ел эшләйбез мусулмандар арасында. Волейбол ярышы инде, шунда балаларla өйдем итеп, өйдәүз менән шул намазга бастырган. Каяктардан киләләр? Менә мусулмандар нәйләр быел Салават районы, Мәсет районы, Кайгынан, Северо-Восточный райондар инде. Дальнейшем безнең быел менә август айында уй бар инде. Менә не только хәзер тормыш шулай бит инде, авыр әлегә баягы Украинага шундый хәлдәр булып киткән сугыш. Бит мусулмандар гына арасында түгел, межконфессиональ турнир итеп эшләргә уй бар инде монда. Нәйләр бүтән дин әһелләре сакырып инде. Моны бергәләп эшләргә тибез. Ният ярты гамәл тидер. Яхшы матур уй-хыялыңды тормышка ашыру иһә олы казаныш. Шуның өстендә авыр һәм яуаплы хезмәтеннән бер дә ялыкмай тыңгы һыдагай. Балларны, авылдаштарын файдалы гамәлдәргә әйдәй. Спортка һөю уята, изгелек орлыгын сәсә.